Янмаган газ үшін төлелер. Түбәнкама шәһәренең Уахитов проспектындағы 15-ші йортта яшәүчеләргә 4 ел элек төптән айрылган газ үшін түләү килә. Шунсында әйтергә кирәк, тулай торактагылар үз бүлмәләрендә электр плитәсендә пешерә. Йортта яшәүчеләр ай сайын 70 сум түләп турдан арыган. Шәһәрнең идарәче компаниясе нәрсә ди? Хәбәрчебез Рушания Сибатова кысасында. Минзилә Мухторова ой сайын килгән квитанциягә карый да шаккатан. Кулланмаган газ өчен сумма килә дә килә. Югыйсә, хатын-кыз 2016 елда әлеге бүлмәне сатып алганда, гомум кухняда газ инде булмаган. Түләргә кирәк диелгән, но түләп барам инде мин аны. Ну, түлисе килмей, жугай бергән ишек түлисе килсен. Идарәче компаниягә гаризалар язу әлегә нәтиҗә бирмәгән. Әйтергә кирәк, булмаган газ өчен башка катта яшәүчеләр дә түли икән. Югыйсә, анда да плитәне инде күптән аерып куйганнар. 5 ел элек безнең газ плитәсен отключать иттеләр инде, сүндерделәр. Газ плитәсе китереп куймадылар киредән. И шуннан соң без инде электрический плитка белән пешерәбез. Газ заглушка куеп киттеләр. Акча түлисез. Акча түлибез инде да, потому что официально, как безгә объяснить, аңлаттылар. Официально дом газдан отключать ителмәгән. Минзилә Пахаманың күршеләре булмаган газ өчен 5 ел дәвамында ай сайын 70 сум акча түләп торганнар. Барысын бергә кушсаң 4000-нән артык сумма чыга. Әлеге сумма әле бер хуҗага гына туры килә. Хатын-кызлар белдерә, бу дөрес түгел. Түләмәсәң, әҗә җыелыр дип борчылалар. Яшәгән йортлары 17-нче торак коммуналь хуҗалыгы предприятиесенә карый. Газ плитәләренең булмаулары турында идарәче компания вәкилләре бездән генә белделәр. Моңа кадәр йорт башка идарәче компаниягә караган булган. Коммуналчылар бу проблеманың асылына төшәргә сүз бирделәр һәм тулай торак яшәүчеләрен үзләрендә көтеп калалар. Без вакыйгалар барышын күзәтеп барачакбыз. Рушния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар.